Эфирден алықлар вақты студияда Олсын Нұриева. Исәмсіз? Татарстанда 2-нче ел рәттән юл транспорт хәрәкәтләрен нәтиҗәсендә һәлак булучылар саны арта. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеген тәмин итү буенча Татарстан Республикасы Хөкүмәт комиссиясе утырышында билгеле булды. Аның сәбәпләре һәм аварияләрне киметү ысуллары хакында әлбәттә дә фикер алыштылар. Сүз Алса Әхмәтҗановага. У нас продолжается тенденция на увеличение фактов количества ДТП с погибшими. Ел башына карамастан оператив хәбәрләр күңелсез күрсәткечләр бирә. Агымдагы ел соннары трассаларда үлем һәм имгәнүләр әле дә югары дәрәҗәдә калуын күрсәтә. Елның 1 аенда Әлмәт районы территориясендә 7 юл транспорт һәлакәтендә 9 кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр ала, берсе вафат була. Әлеге таблицаны әле тәмамланмаган февраль аенда тулыландырды. Бүген 6 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Кызганычка каршы, монда да 1 кеше үлгән, тагын 5 кеше имгәнгән. Балалар катнашында бездә 2 юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Аларда 2 бала яраланды. Былтыр бездә андый вакыйгалар теркәлмәгән иде. Быел үсеш бара. Фаҗигаләрнең төп сәбәпләре авыр һава шартларында тизлек чикләрен бозу һәм игътибарсызлык. Дәүләт автоинспекциясе юлда хата бәясе артык югары булуын искәртә. Тиздән трассаларның иң куркыныч өлешләрендә контроль көчәйтеләчәк. Утырышта шулай ук Казан-Оренбург федераль юлы кураторы Илнур Мустафин да чыгыш ясады. Ул билгеләп үткәнчә, еш кына һава торышы һәлакәтләргә сәбәп була. План буранда трассаларны ябу иң оптималь карар булып тора ди ул. Поднимался вопрос о том, что в этом году... Быел без юлларны бик еш ябабыз дигән сорау күтәрелде. Бу уңай хәлдән чыгу юлы дип уйлыйм. Ник дигәндә, минем участокка килгәндә Бөгелмә, Баулы һәм Әлмәт районнары без авыр шартларда юлларны япкан чорда бер генә һәлак булган һәм бер генә зыян күргән кеше дә булмады. Страдавшего на тот период, когда мы закрывали дорогу, сложные условия. Утырыш ахырында авыл җирлекләре башлыклары үз торак пунктларына кагылышлы сораулар бирә алды. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең Ознакай районындагы җирле бүлеге активистлары белән очрашты. Мондый чара районда ел саен уза. Аның чираттагысы шәһәрнең Микс яшүсмерләр клубында үтте. Очрашу шәй табыны артында җанлы әңгәмә рәвешендә узды. Хәрәкәтнең җирле бүлеге советы рәисе Элина район башлыгына төрле юнәлеш буенча алып барылган эшчәнлекләре турында сөйләде. Чыгышлардан күренгәнчә, бүген районда әлеге хәрәкәттә 3,5 егет һәм кыз. Аларның эшчәнлеге рухи әхлакый кыйммәтләргә, ныклы гаилә һәм тормыш, намус, дуслык, үзара ярдәмләшү һәм ихтирам, игелек һәм гаделлек, халыклар бердәмлегенә нигезләнә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин чарада катнашкан һәр активист белән әңгәмә корды. Сез илебезнең киләчәге, районыбызның, шәһәребезнең патриотлары булып үсегез дип теләде. Алга таба очрашу уен форматында дәвам итте. 1. У вас какой оранжевый? Оранжевый. Так, желтый, загадка. Бүген очрашу өстәл уены форматында узды. Балалар уенны үзләре әзерләде. Һәм ул халыклар бердәмлеге елына багышлана. Ягъни без бүген Татарстанда булган кызыклы фактлар, Татарстанда булган халыклар белән таныштык. Которые у нас существуют. Мондый күрешүләр вакытында яшьләребез яңа дуслар белән таныша һәм төрле кызыклы бәйгеләрдә катнашуга көч, дәрт ала дип уртаклашты оештыручылар. Илмира Шарифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Милли традицияләрнең саклануы, төрле халыкларның киләчәге дигән сүз. Бу гадәтләр гаилә кыйммәтләрен ассызыклаганда бигрәк тә. Әлмәт гражданнар хәрәкәте актын теркәү идарәсендә узган чираттагы алтын туй чуашларның милли гореф-гадәтләре белән сугарылган иде. Аны Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Светлана ханым белән Виноград ага үзләренең дулкынлануларын яшерергә тырыша. Тәүге кат кәләшевне күргән кебек каушыйм ди кияү егете. Гүя 50 ел гомер бергә атланмаганда. Волнением пока. Дам, не знаю еще, чего будет. Вот вы сказали снова, а мы первый раз в ЗАГСе. Кияү белән кәләш икесе дә бер авылда яңа Суркинада туып үсеп, шунда ук бер мәктәпне тәмамлыйлар. Икесе ике җирдә укып, дөнья күреп кайткач, Лениногорскида очраклына күрешәләр дә, очрашып йөри башлыйлар. Озакка сузмый туй итәләр. Все по старинным этим проводили обычаям. Ходили по домам, по всей деревне, с гурбой, с плясками, с частушками. Вся деревня гремела. У меня других девочек не было. Хотя и взрослый был. Это ваша единственная любовь всей вашей жизни? Надеюсь.
Чуваш җылалары буенча Кызыл туйны озаклап бәйрәм иткәннәр. Башта кияү туганнары, аннары кәләш кардәшләре кунак итү тиеш булган. Кызыл туйдан соң инде бәби туйлары, аннары көмеш, алтын туйлар дәрәҗәледән саналган. У нас чуваши всегда любили... Бездә чувашлар һәрвакыт күңел ачарга ярата иде. Аның өчен махсус туй вакыты бар иде. Бу көз барлык халыклардагы кебек үк барлык азык-төлек әзер, кош-корт та, ит тә бар, икмәк тә яңа. Бу вакытта барлык туйларны да билгеләп үттеләр. Ул вакытта тормыш шактый авыр иде. Шуңа күрә 50 ел бергә яшәү бик зур вакыйга булды. Тяжелое было, поэтому 50 лет совместной жизни это было очень большое событие. Алтын туйлары көнне Мукминовлар гаиләсен гражданнар хәрәкәте актын теркәү идарәсендә тәбрик иттеләр. 3 ул тәрбияләп үстереп, барысында башлы күзле иткән әти-әниләренә, уллары киленнәре рәхмәт әйтте. Активлыклары, ярдәмчел булулары өчен авылдашлары, Әлмәт ветераннар советы вәкилләре ихтирам күрсәтте. Соңгы вакытларда бигрәк тә күбәеп китте. Шушы юбилерлар, аларның балалары, оныклары бергә эшләгән, хезмәттәшләре чыгалар сорап, шушындый матур итеп аларның юбилей бәйрәмнәрен үткәрүне. Без инде авылларга да чыгабыз. 60-65 ел бергә яшәүчеләр. Алар инде монда килмәс идек, авылга килсәгез бик яхшы булыр идиләр. Без инде авылларга чыгып, менә үткән күптән түгел генә Чупайга бардык. Анда инде клуб эчендә үткәрдек бөтен авыл халкы белән бергә. Узган елда Әлмәттә үзләренең гаилә юбилейларын рәсми рәвештә 38 гаилә бәйрәм иткән. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында премьера. Бу юлы театр Зөлфәт Хәкимнең Курку повестенә нигезләнеп, шул ук исемдәге спектакль куйды. Режиссеры Айдар Җәббаров. Сәхнәдә 90-нчы еллар. Шул чорның атмосферасын геройларның киемнәре, килеш-килбәтләре генә түгел, хәтта ул вакыттагы фотосурәтләргә кереп калган келәмнәр дә тапшыра. Әсәрдә күтәрелгән тема шактый җитди. Иң көчле хис булган курку кешегә ничек тәэсир итә. Берсен ул үз максатына илтә, икенчесен юк, өченчесен кол итәргә сәләтле. Шактый гына сәләтле Илдар өчен опера язып, аны зур сәхнәдә куярга хыяллана. Моның өчен ул хәтта ресторан җырчысы булып аш чирергә дә риза. Илдар, сибитне җырчы кеше, кесе тулы акчам бар. Сәләдә калмаган икән, шулай да экранда нәрсә. Ярар иде, Илдар. Үзгәртеп күрү чорында дөрестлек һәм байлык кемнәр кулында булуын бүген күпләр ачык хәтерли. Шулай да үз фикерен кыю җиткерергә курыкмаган Зөлфәт Хәкимнең иҗат аша әйтергә килгән фикере көнкүбе ачык. Кеше дөньяны үзен-үзе үзгәртеп кенә үзгәртә ала. Театр командасы минемчә бу юлы автор белән бер төсле уйлый. Тех персонажей, которые там жили в 92 году. Ул чорда яшәүче персонажлар фильмнарда да, китапларда да күп, алар шул кадәр күп ки, аларны уйнауның кызыгы да калмады кебек. Алардан иронияле көлсәк кенә, ирония артист кемне уйнаганын үзе аңлагач туарга мөмкин. Ягъни артистның бу персонажга карата ирониясе туа. Монда Брехт эпик театрының теориясе бар. Поэтому если только возникает какая-то ирония над ними в хорошем смысле, а ирония может возникнуть только когда артист сам понимает, кого играет. То есть возникает ирония артиста к этому персонажу. В этом есть какая-то теория эпического театра Брехта. Кыскасы, килеп карагыз җәмәгать, очрашу урыны театр. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Идел буе мәдәни башкаласы Әлмәткә күчте. Казан, Уфа, Самара калалары арасында күп санлы шәһәр һәм районнар кадәр булган катнашучылар Иске Әлмәт мәдәният йортында яңа сезон беренче халыкара бәйге фестивале сәхнәсендә чыгыш ясады. Сәхнәдә Инсаф Галиев. Бу аның зур сәхнәдә тәүге чыгышы. Шуңа да карамастан егет үзен кыю тота. Зур аккордеон авырлыгын сиздерми, телләренә йөгереп баса. Я сейчас учусь в 1 классе, играю всякие произведения, иногда легкие, иногда сложные. Когда ты вышел, как ты поборол свое волнение?
просто смотрел на клавиши. Я сегодня получил диплом и кубок 3-й степени. Проект Сфарзанды Хайрия фонды тарафынан оештырыла. Ул инде 10 елдан артык республикада эшләп килә. Номинацияләре вокал номерлар, бию куелышлары һәм инструменталь башкаруны үз эченә ала. Артистларның иң кечкенәсенә 4 яшь. Сәхнәдә җиңелчә дулкынлану, коридорларда җыр тавышлары, инструментларны көйләү. Яңа сезон төрле номинацияләрдә һәм яшь категорияләрендә 183 артистны берләштерде. Хыялга ирешү юлындагы беренче авырлыкларны җиңүчеләр арасында Рәис Нәгыймов исемендәге сәнгать мәктәбенең 5-нче сыйныф укучысы Самат Хаҗиев. Аның инструмент сайлау тарихы кино төркеменең симфоник башкаруындагы концерттан башланып киткән. Шуннан ул гитарада уйнау теләге белән яна башлаган. На таких вот масштабных конкурсах я это всегда волнуюсь, а вот здесь я не волновался, потому что я хорошо готов был к этому выступлению и сыграл со всеми динамическими оттенками и выиграл первое место. Суд кәнәфиләрендә метрлар, республиканың атказанган мәдәният эшлеклеләре һәм халык артистлары техниканы гына түгел, башкаруның ихласлыгын да бәялиләр. Алсу Әбелханова үзе Казанга 96 елда килгәч, мөмкин булган барлык бәйгеләрдә катнашканы белән уртаклаша. Ул мондый тәҗрибәнең артист үсеше өчен мөһимлеген ассызыклый. Моннан тыш педагоглар өчен бу бик кирәк ди ул. Без тырышабыз кичкенә балаларга нидер күбрәк өмет бирергә. Нидер хата булса да, оценкаларны biraz югарырак куябыз, чөнки аларга өмет кирәк, аларга вдохновение кирәк, шулай бит. Халыкара статусына карамастан фестивальнең төп максаты балаларның коры статистикасы түгел, ә шул очкынны яшькә карамыйча артистлар саклау. Лейсан Галиева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа Кәшер авылында кышкы спорт бәйрәме узды. Шараның төп үзенчәлеге хоккей матчын киез итекләр киеп үткәрү. Яңа Кәшер авылында мондый чаралар бик еш оештырыла, җәй көндә, кыш көнендә. Менә бүген монда хоккей бара. Итек киеп уйный торган хоккей бу бик җиңел түгел. Шуңа да карамастан яшьләр дә, пенсионерлар командасы да бик матур уен күрсәттеләр. Шайба урынына туп темир аяқны иң ышанычлы кышкы аяк киеме алыштыра. Итекле хоккей спорт кына түгел, ә күңел ачу чарасы да, ди катнашучылар. Бу көнне боз өстендә 4 команда очрашты. Аларның икесе Яңа Кәшер һәм Камы Исмәгыйль авылларыннан килгән пенсионерлар командалары. Ә 2 яшь команда Чупай һәм Яңа Кәшер егетләреннән торды. Мондый бәйрәмнең төп сире кубокларда түгел, ә кунакчылыкта, ди авыл халкы. Хоккей ул командный духны күтәрә. Шуның өчен бергә шулай уйнап, бергә шулай көлүп, бергә шулай уйнап, аралашып, без не то что үзебезнең сәламәтлекне күтәрәбез, ә гомумән авыл данын күтәрергә тырышабыз. Бу соревнованиялар бик яхшы. Менә безнең ише пенсионер кешеләргә шушы авылга чарда кыш көнендә үзенә күрә бер рәхәт кенә бер спортивный мероприятиялар инде. Без үзебез бөтенебез менә шушындагылар нинди генә ни соревнование булса да катнашабыз. Призлы урыннар алырга тырышабыз, конечно. Ну, алса да әдрәк кәли шунда дигәндәй була инде. Зур рәхмәт аларга, зур рәхмәт. Аларның кортлары да бик олы икән. Бик яхшы каршы алдылар. Әйбәт. Яшьләргә үрнәк булып. Аларга бер өйрәнгәннәр компьютерда, телефонда утыралар. Монда күребрәк шунда элекә кыйммәтле башларда булганнар. Өлкәннәр боз өстендә хоккей уйнаганда балалар күңелле эстафеталарда катнашты. Җитезлеге һәм кыюлыгы өчен алар күчтәнәчләр алды. Соңыннан җиңүчеләрне һәм призерларны бүләкләү тантанасы узды. Ә салкын һава торышында кайнар пылау һәм чәй кышкы бәйрәмгә кәефле нокта куйды. Кәшердә безнең менә шундай уеннар, чаралар оештыру һәр вакыт оештырылып тора һәм бик активны рәвештә бара ул. Менә бүген дә хоккей уйнадык, Аллага шөкер. Беренче урынны алдык әле без. Итекләр киеп килдек, барыбыз да пенсионерлар. Чип-чиста пенсионерлар командасы булды безнең. Күптән түгел Яңа Кәшер авыл җирлеге башлыгы итеп сайланган Айзат Садриев очрашуда масса күләм чаралар үткәрүнең күптәнге практикасын сакларга вәгъдә бирде. Шул ук вакытта бәйрәм форматлары бераз камилләштереләчәк диде. Инде бу безнең ярышның төп максаты авыллар арасында дуслыкны югалтмау, ул дуслыкны һәманда көчләндерү. Шулай ук кызыклы маҗаралар, кыш көне бит безнең
андай ярышлар хәзерге вакытта әз. Шуңа күрә шундый ярыш уздырырга булдык. Бу традиция кертеп торабыз. Киләсе яллар берсә ана калган авыллар. Шулай ук бу эстафетаны дәвам итерләр дип уйлап шанып калабыз. Асу Ахмаджанова, Илхам Ахмаджанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бишмунчада исә авылдашлары Илалов Дамир Минфаяз улы һәм Хаҗиев Раил Роберт улы истәлегенә хоккей турниры узды. Бишмунчаның импульс командасы белән Тойсуган һәм югары мактамадан килгән командалар көч сынашты. Турнир мәрхүм Бишмунча егетләрен искә алып 1 минут тынлыктан башланды. Илалов Дамир Минфаяз улы һәм Хаҗиев Раил Роберт улы икесе дә Бишмунчада туып үскән егетләр. Тик аларга яшьтәшләре сыман олыгаерга, гаилә корып, әти булырга язмаган. Икесенең дә гомерләре юл транспорт һәлакәтендә өзелә. Ул егетләр безнең чын мәгънәсендә авылыбызның горурлыгы иделәр. Шушы командада бик күп еллар хоккей уйнадылар. Юл һәлакәте ике егетебезне моннан 10 елдан артык элегендә алып китте. Шын мәгънәсендә кояш кебек якты йөзле ике егетебез менә шулай безне ташлап киттеләр. Бик актив егетләр иде. Аларның гомере бик иртә üzülгәнгә бөтен авыл белән бик кайгырдык. Чөнки менә хәзерге яшьләргә үрнәк егетләр иде. Алар спортта да, хоккейда, волейболда, футболда, һәм шулай ук сәнгатьтә алар биючи егетләребез. Бик актив һәм аларның менә шушы активлыгы беркайчан да авылдашлар күңеленнән китми. Турнирда катнашучыларны сәламләп, Дамир белән Раилне искә алулары өчен егетләрнең әти-әниләре чыгыш ясады. Авыл җирлеге башлыгы Мурат Мөбарәкшин уенчыларга уңышлар теләде. Бүгінгі турнирда катнашучыларга мен уеннарда осталык күрсәтеп, яш буынга үзләреннән үрнәк булып, актив уен күрсәтергә булса иде. Хоккейчыларның матур уены авылның спорт традицияләрен лаеклы дәвам итү ди Бишмунчалылар. Күршеләрнең теләктәшлеге дә улларын югалткан ата-аналарга терәк. Аларга карап без балаларыбызны искә алабыз, диләр. Бүгенче инде безнең хоккей авылда бик көчле иде инде. Җегетләр ярышларда беренчелекләрне бирмиләр иде. Раилләр булганда да, Дамирлар булганда да матур оештырылган иде. Хоккей уеннары. Шуңа күрә алдагы елларында без ошай турнирларны үткәрәдер идек инде. Малайларга уңышлар. И яшьләрне менә шул үзебездә яхшы тренер булып, нигә исәләр әйләп булыр. Спортка тартсалар. Иптәшләрчә уен мавыктыргыч барды, катнашучыларның берсе дә бүләксез калмады. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.